Сәлемсез дуслар, менә шундый китап куга килеп эләкте. Бу китапны кайсы авыл кешесе язган дип уйлыйсыз? Дөрес әйттегез. Зөфәр Әхмәтҗанов Яңа Җилбидә туып үскән, шунда укыган һәм 70-нче елларда баш калага торырга киткән авылдашыбыз язган аны. Монда Җилби турында кайбер шигырьләр дә бар. Менә шундый китап. Шигырьләре бик кызыклы. Бу тышлыгындагы рәсем кайсы яктан төшерелгән икән? Монда урман бар. Каенлык. Дуслар, үзегез укып чыгыгыз. Бик шундый матур, күңелле китап. Шигырьләр монда җыелмасы. Менә авылдашыбыз шундый китап язган.